өчен мин үзебезнең театрыбызның яшьләрен сәхнәгә чакырам. Алсу Каюмова һәм Ришат Әхмәдуллин. Рәхим итегез. Бәйрәм сезгә. Бик зур рәхмәт. Эстрада өлешен башлыйбыз. Рәхмәт. 2014 елда Казан шәһәре төрки дөньяның мәдәни баш каласы итеп игълан ителде. Бу тагы да бер тапкыр безнең яраткан Казаныбызның дөнья күләмендә даны таралуын һәм аның абруе артуын күрсәтә. Шуның өчен дә без бүгенге Сәйдәш аланында Татарстанда яшәүче тугандаш төрки милләтле халыкларның җыр моңнарын, биюләрен шатланып каршы алабыз, дуслар. Кадерле дуслар, сезгә тәкъдим ителәчәк берничә концерт номерын Татарстанның Халыклар дуслыгы йорты әзерләде. Хәзер без сәхнәне аларга бирәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең өчен үзбәк моңнарын бүләк итә Сардарбек Атаниязов. Каршы алыгыз. Зур рәхмәт.